Ey күрше. Һәр кичне Аллаһ безгә нинди хозурлык бүләк итә. Аның безгә булган мәхәббәте шиксездер. Миңа да, сиңа да. Галәмне яраткан Аллаһныңмы? Аңа кирәгем юк минем. Кем мин аңа? Тәкъва кешене бәлки яратыр да иде ул. Тик мин андый түгел. Эй Рабига, Гайсаның вәгазьләрен минем белән тыңлаган булсаң. Гайсаның вәгазьләрен? Сафирәм. Сөйләле Гайса турында, Мәрьям. Әйе, сөйләле. Әйдәгез сөйлим. Керегез. Алайса, мин иң баштан сөйли башлыйм. Гайсаны очраткан көннеме? Юк. Гайса турындагы кыйссаны аңлар өчен иң баштан сөйләргә кирәк. Изге язмада булай диелә. Иң әүвәл Аллаһ җирне, барча үсемлекләрне, хайваннарны, кошларны һәм балыкларны яраткан. Туфрактан ул беренче Адәм баласын бар кылган. Һәм аңа җан өргән. Һәм аны Адәм дип атаган. Туфрактан ул Адәм баласын бар кылган. Аңа җан өргән. Һәм Адәмнең бер кабыргасыннан хатын-кызны, Хаваны бар кылган. Адәм белән Хава Аллаһ хузурында, Гадән бакчасында яшәгәннәр. Шул бакчада Аллаһ алар белән сөйләшкән, аралашкан, анда газап та, зулым да, үлем дә булмаган. Аллаһ әйтте: Адәм, барча җимешләрне ашарга ярый, тик яхшылыкны һәм яманлыкны таныта торган белем агачыннан ашамагыз, юкса үләрсез диде. Әмма Хава бер көн шайтан коткысына бирелгән. Ул белем агачыннан җимеш өзеп ашап караган, иренә дә ашаткан. Шайтанның Хаваны алдавы һәм Адәмнең Аллаһыга буйсынмавы бакчадагы ир белән хатын арасындагы, шулай ук алар белән Аллаһ арасындагы камиллекне җимергән. Адәмнең гөнаһы аркасында Аллаһ җирне каргаган һәм Адәм авыр хезмәт башкарырга, ә хатын-кыз газапланып бала табырга һәм иренә буйсынырга мәҗбүр булган. Әмма шуның белән бергә йыланның башына җитәчәк затның да хатын-кыздан туасын Аллаһ алдан әйтеп куйган. Изге китапта Аллаһның элекке камиллекне һәм адәми затның элекке данын кайтарырга теләү турында әйтелә. Шушы ниятен Аллаһ Ибраһим пәйгамбәргә бер кадәр ачып бирә. Ибраһим Аллаһга ышанып яшәүче адәмнәрдән була. Аллаһ аны һәм аның аша бар халыкларга фатихасын күндерергә вәгъдә итә. Бер вакыт Аллаһ Ибраһимны сынамакчы булып, аңа үзенең улын курбан итәргә буйыра. Шушы улы булмаса, нәселенең ишәймәсен, барча халыкларның фатихасыз каласын белсә дә, Ибраһим Аллаһ буйрыгына буйсына. Шунда Аллаһ аңа: Ибраһим, сүзеннән чыкмавыңны, хәтта яраткан улыңны кызганмавыңны күрдем дип әйтте. Һәм Ибраһим куаклар арасында бәрән күреп алып, улы урынына шуны корбан итә.
Шушы курбан киләчәктә Аллаһы үзе китерәчәк курбанга ишарә иде. Кешеләрне каргыштан арындыру һәм алар белән элекке мөнәсәбәтләрне җайлау Аллаһның максаты әнә шул иде. Насара шәһәрендә Йосыф исемле егеткә кичкенәдән яшәшелгән бер кыз яши иде. Ул Мәрьям исемле була. Аллаһы сиңа фатихасын күндерде. Ул синең белән. Курыкма, Мәрьям. Аллаһы сиңа мәрхәмәт кылды. Син авырга узып ир бала табарсың. Аңа Гайса дип исем кушарсың. Мин бит ирдә түгелмен. Ничек алай булыр? Аллаһы кудраты белән сиңа изге рух иңәр. Һәм син табасы бала Аллаһы улы дип аталыр. Өлкән яшькә җитеп тә, моңа кадәр баласыз булган туганың Элисабет та инде менә 6-нчы айын авырлы. Аллаһының кудраты киңдер. Мин Аллаһка кулымын. Һәммәсе ул әйткәнчә булсын. Шуннан Мәрьям Элисабетның хәлен белешергә китә. Элисабет, Мәрьям? Мәрьям, балакайым. эй, дөрес хәбәр бу. Хатын-кызлар арасында фатихалы син. Туачак балаң да фатихалы. Бу бәхет миңа нәрсә өчен икән? Хакимым әмкәсе минем янга килгән. Тавышыңны кинәт ишетүгә, карынымдагы бала шатланып тибенеп куйды. Аллаһымны данлыйм мин. Күңелем шат минем, чөнки коткаручы Аллам мине үзенең кулын исенә төшерде. Мине хәзер фатихалы дип әйтәчәкләр. Пәйгамбәр әйткәнчә, Гайса Бейтлехем шәһәрендә дөньяга килә. Мәрьям белән Йосыфка тирлек абзарында кунарга туры килә. Һәм бала шунда туа. Фәрештәләр аны мәдхия җырлап каршылый. Баланы сөннәткә утыртыр вакыт җиткәч, аңа Гайса, ягъни Аллаһы коткара дип исем кушалар. Мәрьям белән Йосыф аны Аллаһы йортына алып киләләр. Гайсаның әнкәсе Мәрьям белән таныш идем мин. Фәрештә ни өчен Гайсаны Аллаһы улы дип атый микән? Алла белән хатын-кыз мөнәсәбәте турында сүз бармыйдыр бит. Юк. Мәрьям ират күрмәгән кыз була. Гайса изге рухтан туа, һәм бу чынлап та бик зур мөгъҗиза. Аллаһның кудрәте чиксез. Әллә ышанмыйсызмы? Гайса сезнең һәм минем кебек туа. Әмма аның дөньяга килүе чын мөгъҗиза. Ул бит гади кеше булмый. Тәүбәгә килегез! Чөнки Аллаһы патшалыгы инде бик якын. Чумдыручы Яхья кешеләрне Урдын елгасына чумдырган чакта Аллаһы шул Элисабетның улы аша сөйли. Мин сезне суга чумдырам. Әмма миннән кудрәтлерәк берәү килә. Ул сезне изге рухка һәм утка чумдырыр.
Мин аның аяк киеме кайышын шишәргә дә лаек түгелмен. Кулындагы көрәк белән ул үзенең ындырын чистартыр. Бодайны җыеп алып, келәтенә салыр. Ә кибәген сүнмәс утта яндырыр. Шунда Гайсәгә күкләрдән күгәрчен рәвешендә изге рух инә, һәм күктән бер өн килеп ирешә. Син, минем сөекле улым, минем куанычым. Шуму йоласын үткәннән соң, Гайсә халыкны вәгазьләп йөри башлый. Аның сүзләрендә көч сизелә. Бу кеше Мәрьям улымы? Әйе, аныкы. Тавышланмагыз. Миндә Раббы рухыдыр. Чөнки фәкыйрьләргә яхшы хәбәр җиткерер өчен ул мине сайлады. Ул мине әсирләргә котылырсыз, сукырларга күрерсез. Иза чиккәннәргә иреккә чыгарсыз. Раббының игелек сәгате җитте дип сөйләр өчен җибәрде. Яхшы әйтә бит. Изге язмадагы сез ишеткән бу сүзләр гамәлгә ашты. Гамәлгә ашты? Моны Мәсих кенә башкарала. Кем белгән аны? Аның сүзләре гаҗәпләндерә иде. Ә мөгъҗизалары ышаныч уята. Әнә ул хатын. Әне тагын янәгә кузгалды. Кем бу? Насара шәһәреннән килгән устаз. Гайсә. Исәнме? Исәнме? Кет бердән. Кет димен. Остаз, игътибар итмә. Аңарга карап та нәҗисләнерсең. Мәрьям. Нәрсә кирәк сиңа, Насаралы Гайсә? Кем икәнеңне беләбез. Аллаһы җибәргән зат син. Тынычланыгыз. Явыз рухлар. Чыгыгыз бу хатыннан. Булды бугай. Үтерде ахыры. Хәзер урына ул аңа. Юк, изге булса алай эшләмәс. Ибраһим кызы. Мәрьям. Ул савыкты. Исән ул. Мөгъҗиза иш бу. Кемсең ул? Аңа хәтта явыз рухлар буйсына. Мөгъҗиза бу. Мөгъҗиза? Мөмкин түгел. Рәхмәт. Рәхмәт. Рәхмәт сиңа. Рәхмәт.
Шул көннән мин Гайсәгә ияреп йөри, аның кагыйдәләрен үти башладым. Күпме еллар мин хурланып яшәдем. Әмма Гайсә минем йөземне агартты. Аның кодрәте явыз рухларны куып чыгарды. Аңладыңмы, үскәнем? Сафирә. Дине, син Гайсәне, аның мөгъҗизаларын күрдең бит. Әйе. Менә ни өчен мин аның артыннан киттем. Һәм мин генә дә түгел. Безнең тамагыбыз аш иде. Рухи яктан да без аш булдык. Аллаһ юлын күрсәтүчене көттек без. Ничәмә еллар дәвамында көрәшеп, өметебез үзелгән иде инде. Әмма Гайсә кайда гына барса да, кешеләрдә әнә шул өметне уята иде. Кем үлгән? Кем? Яшь егет. Тол хатының бердән бер улы. Тор, егет, я. Арабызда бүйük пәйгамбәр. Аллаһы безне коткарырга килгән. Үзегезне яратучыларны гына яратсагыз, нәрсә өчен сезгә рәхмәт әйтергә? Гынахлылар да бит үзләрен яратучыларны ярата. Сезгә яхшылык эшләүчеләргә генә яхшылык кылсагыз, нәрсә өчен сезгә рәхмәт әйтергә? Гынахлылар да бит шулай эшли. Аңа тимәдеме? Ничек аның белән сөйләшә ул? Фәхишә бит ул. Киресенчә, дошманнарыгызны яратыгыз, яхшылык эшләгез, бурычка сорасалар бирегез. Һәм сезгә әҗере зур булыр. Сез Аллаһы уллары дип аталырсыз. Чөнки Аллаһы явызларга да михрбанлы бит. Күктәге атагыз кебек, сез дә шәфкатьле булыгыз. Муеныннан гынахка баткан бәндәдән дә Аллаһы йөз чөйерми. Андыйлар адашкан сарык сыман. Аларны көтүгә кушарга кирәк дип өйрәтә иде Гайсә. Хәтта шит кавемнәрне шулай яратып, кадерләп булганны без белмәдек. Аларның йолаларын без йөзләгән еллар дәвамында мыскыл иттек. Гайсә Самария аша үтәргә ниятләмәсә, шулай дәвам итәр иде. Нинди шит хатын бу? Күренеп тора. Самариялы иш. Әйдә китик. Әле ризык аласыбыз бар. Остаз көтә безне. Эшәргә су бирче. Син яһуд бит. Ә мин Самариялы. Ничек миннән син су сорый аласың? Аллаһының нәрсә бирә алганын һәм кемнең синнән су сораганын белсәң, син үзең аңардан сорар идең. Һәм ул сиңа тереклек суы бирер иде. Әфәнде, су алырга синең шүлмәгең юк, кое тирән. Ничек су алырсың икән? Безгә бу куены Йөрәк бабабыз Якуб калдырган.
Бу суны ул үзе, балалары, көтүләре эчкән. Син Якубтан да бөйгерәк түгелсеңдер бит. Бу суны эчкән кешенең кабатан эчәсе килер. Ә мин биргән суны эчкән кеше кабат инде һич кайчан сусамас. Шул суны эчкән кешеләр өчен ул мәңгелек тормыш чыганагы. Әфәнде, бир әле миңа шул суны. Монан ара мин сусауны белмәс идем. Кое янына да килеп йөрмәс идем. Бар, иреңне алып кил бирегә. Мин ирем юк минем. Ирем юк дип син дөрес әйтәсең. Синең 5 ирең бар иде. Хәзер синең белән яшәгән кешеңдә ирең түгел. Моны син дөрес әйтәсең. Син пәйгамбәр икәнсең, әфәнде. Минем ата-бабаларым шушы тауда Аллаһыга табынган. Ә сез, яһүдләр, Аллаһка табына торган урын Иерусалимда дисез. Ышан сүземә. Шундый вакыт килә. Аллаһыга табыну урыны бу тауда яки Иерусалимдә генә булмас. Сез кемгә табынганыгызны белмисез. Вакыты җитәр. Дөресрәге җитте инде. Ихлас күңелдән инанучылар Аллаһыга изге рухка сугарылып табынырлар. Чөнки ул моңа лаектыр. Аллаһ ул рух, һәм аңа инанучылар изге рухка сугарылып табынырга тиеш. Әнә теге хатын. Нигә сөйләшә ул аның белән? Кем икән беләм икән? Мин беләм. Безгә Мәсих киләчәк. Менә шул вакытта бөтенесен сөйләр ул безгә. Мәсих мин ул. Барыгыз, башымнан кичкәннәрне белүче кешене барып күрегез. Әйдәгез. Мәсих шул микәнни? Мәсих? Мәсих? Вәгъдә ителгән пәйгамбәрме? Әйдәгез, барып карагыз. Әйдәгез. Остаз, капкала бал. Миндә сез белмәгән, күрмәгән ризык бар. Аңа ризык биргәннәрме? Мине җибәргән затның ихтиярын үтәү һәм аның эшен төгәлләү менә минем ризыгымдыр. Басуларга карагыз. Уракка төшәр вакыт җитә. Иген өлгергән. Кара әле, күпме халык? Яхшы хәбәр чит халыклар өчендәме? Кешеләр Гайса янына килеп, аның калуын һәм гыйлем бирүен үтенделәр. Гайса аларга гыйлем бирде, һәм күпләр аның сүзенә ышанды. Сезнең кайсыгыз? Кайгырып кына үзенең буен бер карашка арттырала. Кечкенә эшне эшли алмагач, нигә зурысын кайгыртырга? Ләлә чәчәгенә карагыз, әнә ничек үсә. Эшләми дә, эрләми дә ул. Хәтта мәхәббәтле Сөләйман патша да шулай купшы киенә алмаган. Әгәр Аллаһы иртәгә учакка ыргытасы кыр үләнен шулай киендерә икән, сезне әлбәттә киендерә инде. Әй сай иманлылар! Остаз, иманыбызны ныгыт. Сездә ярма бөртегедәй иман булып, шушы инҗир куагына, диңгезгә күчеп утыр дисәгез, ул сезне тыңлар иде. Күңелгә вәсвәсә керми тормас. Әмма кешене гөнаһка тәрүчегә
Кайгы. Гади бәндәне юлдан яздыручыга тегермән ташы асып диңгезгә ташласалар, аның өчен яхшырак булыр иде. Аллаһы патшалыгы нәрсәгә охшаганмы? Горчица орлыгына. Кеше аны үзенең бакчасына утырткан да, орлыктан зур агач үсеп чыккан. Аның ботакларына кошлар оя кырган. Аның сөйләгәнен аңламыйм мин. Ник сез шушы гынахлылар һәм салым җыючылар белән ашап ичәсез? Гынахлылар? Сәламәт кешегә түгел, авыруларга кирәк табиб. Тәүбәгә мин тақваларны түгел, гынахлыларны чакырырга килдем. Әгәр кулымны сузып аңа орынсам, мин саугыр идем. Кем орынды миңа? Кемдер орынды миңа? Үземнән көч киткәнне сиздем. Мин орындым сиңа. 12 ел куан килүдән интегем. Бар малымны табибларга исраф иттем. Әмма мин сиңа арындым. Һәм савыктым. Кызым, сине ышануың сауыктырды. Исән-имин йөр. Рәхмәт сиңа. Кызым дидеме? Әйе, әбит канун буенча ул хатын озак вакыт нәҗис саналган. Ул аны хурлыктан коткарды. Белмим, нәрсә терелтә икән. Гайсаның кодрәтеме? Әллә шәфкатеме? Эй, кечкенә көтү, курыкма. Чөнки күктәге атагыз патшалыкны сезгә бирүне хуш күрде. Милкегезне сатыгыз да садака өләшегез. Үзегезгә тузмый торган янчыклар тегегез. Хәзинәгез күкләрдә булсын. Анда карак та килә алмас. Аны көйә дә ашамас. Хәзинәгез кайда, йөрәгегез дә шунда булыр. Ханым, ширеңнән котылдың син. Күрегез, ул терелде бит. Мугҗиза бу. Терелде. Тагын бер мугҗиза бу. Худайга шөкер. Раббыма рәхмәт. 18 ел. Аллаһы сакласын сине, Гайса. Эш көннәре алтау түгелме соң? Даваланырга шул көннәрдә килегез. Ә шимбә көнне йөрмәгез. 200-ләр. Үгезегезне бәйдән ышкындырып су эчерергә шимбә көнне үзегез алып бармыйсызмы әллә? Ибраһим пәйгамбәрнең 18 ел дәвамында шайтан бәйләп тоткан шушы кызын шимбә көнне коткарырга ярамаганмы?
Ошмақ иясы! Азғын қатын! Өтірігіз аны! Азғын қатын! Устаз, bu қатынны шет ер янында тұтқаннар. Муса қануны андый қатынларны тош атып қайнарға қоша. Өлем аңа! Әйе шулай, өлем аңа! Фәхише! Тош атып өтірігіз аны! Тош атығыз аңа! Сен не айтырсың? Ұстаз, біздің қатта 2 шахитыбыз бар. Ne işlerge anın bilen? Қайсығызның ғынахы yok. Birinci bulup taşını şulatsın. Hanım, koydalar? Gayipleушілерін koyda? Кеткенler, ұстаз. Min de seni gayiplemin. Бар. Мындан ары гынах кылма. Әти, күтәр әле мине. Җилкәмә утыр. Хәзер күрәсеңме? Мин Гайсаны күрәм. Kanunni buzdi. Bir kishi shashuga chiqqandi. Shinba kunni sonlamay. O'tgan vaqtda urliqning qo'y birsi yo'l Gunohlarni do'siydi. Әгәр ул шулай вәгазьләп йөрсә, халык аның артына китәр. Римлыларга бу ошамас, килеп халкыбызны һәлак итмәгәе. Башкасы күгән куагы арасына төшкәндә, Гайсаны тозакка төшерә алмагач, алар аңа ничек тә аяк чалырга ният кырдылар. Һәм аның шәкертләре арасында бер сатлык җан таптылар. Гайса дуга кылырга шәкертләре белән Зәйтүн тауына китте. Ул төнне Гайса бик борчулы иде. нәрсә йоклап ятасыз? Торыгыз. Вәсвәсәгә бирелмәс өчен дуга кылыгыз. Я Худа. Убып әдәм улына хыянат итәсеңме? Устаз, һөҗүм итмәкме? Кулга алыгыз аларны! Туктагыз! Кылыч күтәреп юлбасар тотарга чыктыгызмы? Алла йортында көндә янәшәгездә булганда сез миңа тимәдегез. Әмма хәзер сезнең вакыт.
Караңгылык вакыты. Тотыгыз аны. Аны дусты саттымы? Аның шәкерте идеме ул? Без барыбыз да аны яхшы белә идек һәм аңа ышана идек. Саклагыз аны. Ул төнне каравылчылар аңардан көлдөләр. Аны кыйнадылар. Ким суқты? Әйт әле. Хәзер кем сугачак? Туктагыз. Туктагыз дим бит. Киңәшмәгә илтегез аны. Әйт әле. Димәк, син Мәсих? Әйтсәм дә, барыбер ышанмассыз. Сорау бирсәм дә, җавап кайтармассыз. Бүгеннән Адәм улы Кыдрат иясенең уң ягында утырыр. Димәк, син Аллаһ улы? Син шулай дисең. Бу кеше кәфер сүз сөйли. Шаһитларның кирәге юк монда. Нихак баралым шулай әйтергә. Аның кефир сөйләгәнен ишеткәнсездер. Көфер сүз сөйләгәнен үзебез ишеттек. Үлем аңа. Пилат янына илтик аны. Әйе, алып китегез аны. Шуннан аны Понтий Пилат янына алып киләләр. Мәрхәмәтсез Понтий Пилат инде меңләгән кешене хашка кадаклатып үтергән була. Нәрсә дә уйлыйсыз миннән? Таң атмас борын. Бу кеше безнең халыкны котырта. Үз гыйлеме белән бөтен халыкны котырта ул. Ул гаепле. Рим кайсарына салым түләмәскә куша. Үзен Мәсих һәм патша дип атый. Патша дип? Син яһүдләр патшасымы? Син шулай дисең. Кайсардан башка патшабыз юк. Кануныбыз буенча ул үләргә тиеш. Чөнки ул үзен Алла улы дип атый. Үлемгә душар итәрдәй гаебе юк аның. Камчы белән суктырсыннар да азат итсеннәр. Аны азат итсәң, кайсарга дус түгелсең. Хашка кадаклау аны. Әйе, хашка кадаклау аны. Син, камчылагыз аны. Үзен патша дип игълан иткән һәр кеше Кайсарның дошманы ул. Нәрсә көтәсең, Пилат? Алып китегез. Үтерегез аны. Хашка кадаклагыз. Гаебе юк аның. Хашка кадаклагыз. Китегез! Шигенегез! Китегез аның яныннан! Таралыгыз! Yol берегез! Китегез yoldan! Китегез! Таралыгыз! Yakın kelmenin yanına! Git yoldan! Atla tezrek!
Айсин, тор! Атла! Артқа! Артқа! Күтәрегез! Кешір аларыны, атам. Не қылғанларын аңламайлар. Әгәр сен Мәсих икән, үзеңне коткар, безне дә. Әллә син Аллаһыдан курыкмыйсыңмы? Син дә үлемгә дучар ителдең бит. Ә ул бер нинди яманлык кылмаган. Үз патшалыгыңа килгәч, мине искә ал, Гайса. Хак сүз әйтәм. Бүген үк минем белә булырсың. Оҗмакта. Көн үзәгендә күк йөзен 3 сәгатькә караңгылык каплап алды. Атам. Рухымны синең кулга тапшырам. Я Худа, бу кеше чыннан да Алла улы булган икән. Анда Гайсаны хөкем итүдә катнашмаган югары киңәш мөәгъзасы Юсуф исемле бер тақва кеше бар иде. Ул Гайсаны шимбә җиткәнче җирләр өчен Понтий Пилаттан рөхсәт алды. Гафу ит безне. Гайсаның мәете янына килдек. Әлбәттә. Тик ашыгыгыз. Шимбә җитә. Ни үтерәләр соң аны? Әгәр ул Аллаһыдан икән, нигә үзен үтерергә юл куйган? Миндә дә шундый сорау туды.
Гайса бит явыз рухлар өстеннән хакимлек итә. Аңа хәтта үлеләр дә буйсына иде. Нигә ул чарасын күрмәгән? Гайсаның Мәсих икәненә инанып, мин 3 ел аның янында булдым. Инде менә ул вафат. Кая барым хәзер? Нинди моңсу хикәя. Әмма аның азагы сөенечле. Өченче көн дигәндә без, хуш исле катнашмалар алып, Гайсаның мәетен мойларга дип, иртә таңда кабер янына килдек. Карагыз, таш җиттә ята. Питер, Якуб, Яхья, тыңлагыз. Ташы шиттә ята. Гайсаның мәете мәгарәдә юк. Аның мәетен кемдер алып киткән. Тик кая икәнен белмибез. Гайсаның мәйете юкка чыкканмы? Барыгыз, үзегез карагыз. Мәгарәне карагач, Питер башка шәкертләр янына әйләнеп килде. Әмма мин күз яшьләре түгеп шунда калдым. Мөгаен, солдатлар алып киткәндер. Яки фарисейлар. Алар Гайса турындагы хатирәләрне юкка чыгарырга уйлый ахрысы. Нигә елыйсың, ханым? Гайсаның мәете юк. Аның кайда икәнен белмим. Ханым, ник елыйсың? Кемне эзлисең биредә? Әфәндем, әгәр аны син алып киткән булсаң, әйт, мин шунда барыр идем. Мәрьям. Остаз! Орынма миңа. Чөнки мин әле атам хузурына ашмаганмын. Син исән, эй хакимем. Бар. Бу хакта шәкертләремә хәбәр ит. Син безне онытмагансың. Аллаһ безне онытмаган. Бар, сөйлә. Мин аны күрдем. Мин Мәсихне күрдем. Ул үлүдән терелдеме? Әйе. Ничек? Чөнки үлемнән көчлерәк ул. Алайса нигә үлде ул? Әҗәлне җиңәр өчен. Ул көнне мин барысын да аңлап бетермәдем. Әмма Гайса безнең янга берничә тапкыр килде. Гыйлем бирде. Гайса дөньяга килгәнче үк 100 еллар элек пәйгамбәрләр Мәсихнең газаплары турында язганнар. Ишагия пәйгамбәр булай язган. Җинаятләребез аркасында ул тәненә җәрәхәт алды. Гынахларыбыз өчен кыйналды. Аның җәзалануы безгә иминлек, җәрәхәтләре сихәтлек китерде. Муса пәйгамбәр агачка асылган һәр кем
Аллаһ тарафынан каһәрләнгән дигән. Хошка асылган Гайса безнең хакка гунах ва үлем каһәрен үз өстенә алды. Аның курбан булуы һәм үледән терелүе безне явызлык бугавыннан, караңгылык хөкеменнән, куркып һәм хурланып яшәүдән азат итте. Аллаһның Ибраһимга биргән җир йөзендәге бар кеше Фатихамны алачак дигән вәгъдәсе әнә шулай үтәлде. Бар кешеме? Хатын-кыздамы? Гайса Мәсих мине Ибраһим кызы дип атады. Син дә аңа кадерлесең. Һәм аның фатихасына лайыксың. Кан китүдән җәфаланган теге хатын кебек. Минем кебек. Хәзер бер кемгә дә хурланып, куркып яшәргә кирәкми. Аллаһ безне күрми һәм ишетми дип борчылырга кирәкми бүтән. Гайса булай диде. Миндә Раббы рухыдыр. Чөнки фәкыйрьләргә яхшы хәбәр җиткерер өчен ул мине сайлады. Ул мине әсирләргә котылырсыз, сукырларга күрерсез. Иза чиккәннәргә иреккә чыгарсыз. Раббының игелек сәгате җитте дип сөйләр өчен җибәрде. Төрле авырулардан җәфаланган, паклыгын җыйган хатыннарга урынып, Гайса аларны савыктырды. Балаларга, ирләргә һәм хатын-кызларга, бойларга һәм ярлыларга, тәкъваларга һәм гынахлыларга ул гыйлем бирде. Аларның абруйларын кайтарды. Ул кешеләрне савыктырды. Һәм үзенә инанганнарны шайтан бугавыннан коткарды, азат итте. Шулай итеп, бүтән рухлар өстеннән хаким булуын күрсәтте. Хәтта үзенең үлемнән дә көчлерәк икәнен раслады ул. Вафат булганнарга кабат җан өрде. Иблис һәм явыз рухлар Гөлгитә тауындагы хашта без җиңдек дип уйласалар да, Гайса үледән терелде. Һәм шуның белән явызлыкны вә әҗәлнең үзен аяк астына салып таптады. Димәк, ул Мәсихме? Аллаһ тарафыннан вәгъдә ителгән Мәсих кенә Гайса эшләгәнне башкара алыр иде. Мәрхәмәтле, бар яктан кудрәтле Гайсәгә генә без шул рәвешле, ихлас күңелдән ышана һәм табына алабыз. Аллаһ бар галәмне һәм адәм затын үзенең янында куанып, шатланып яшәсен дип бар кыла. Ул шулай ният иткән була. Әмма без аңа ышанмадык, әмерен үтәмәдек. Шуның белән аңардан ерагайдык. Ир белән хатын арасындагы яхшы мөнәсәбәтләр дә бузылды. Без әле дә Аллаһка буйсынмыйбыз. Изге язмада гынахсыз кеше юктыр диелгән. Ә гынах үлемгә китерә һәм безнең белән Ходай арасына киртә куя. Ләкин Аллаһ безнең хурланып һәм куркып, аның сөюен татымыйча яшәүебезне теләми. Ибраһим улы урынына бәрәнне курбанга китергән кебек, Аллаһ үлемгә безнең урынга Гайсаны җибәрә. Гайсаның тормышы, үлеме һәм үледән терелүе Гайсәгә иман китергән бәндәләргә мәңгелек тормыш бүләк итә. Аллаһ белән ике арада урнашкан әлеге бәйләнешне хәтта әҗәл дә үзә алмаячак. Хашка кадакланган җинаятьче үләр алдыннан Гайсәгә инана һәм коткаручының бүген син минем янда оҗмахта булырсың дигән сүзләрен ишетә. Гомеребезне Гайсәгә ышанып тапшырып, без мәңгелек җәзадан котылырбыз һәм һәр чак Аллаһ белән бергә булырбыз. Ничек? Аңа иман китер, ышан. Һәм ул мине кабул итәрме? Мәрьямгә һәм миңа кара. Миңа нишләргә?
Ышан аңа. Дұға қыл. Сөйләш аның белән. Күктәге атам минем. Син хак һәм изгедер. Мине сөюң өчен рәхмәт сиңа. Синең алда гөнаһлы мин. Гыйса Мәсихның килүенә мин бик тә рәхмәтлемен. Ул минем гөнаһларымны үз өстенә алды. Минем урынга үлем кабул иткән өчен рәхмәт аңа. Коткаручым артыннан барырга телим мин. Мине кичергән һәм кабул иткән өчен рәхмәт аңа. Амин. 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 Рәхмәт. Рәхмәт. Гайса булай диде. Минем сарыкларым тавышымны ишетә. Артымнан бара һәм мине таный. Гайса сине белә, Рабига. Һәм ярата. Бу инде Аллаһ белән аралаша башладың дигән сүз. Вакыт узу белән мөнәсәбәтегез ныгыр. Бары ышан гына. Без Алла сүзе буенча яшәп ныгыйбыз. Инанып, дугалар кылып, һәм имандашлар белән аралашып. Гайса әмерен тотып, аның хакында бар кешегә сөйлибез. Аның әмере Раббы сезгә фатихасын күндерсен. Күктә дә, җирдә дә бөтен хакимлек миңа бирелгән. Шуңа күрә барыгыз, һәм бөтен халыкларны минем шәкертләрем итегез. Аларны ата, угыл һәм изге рух хакына суга чумдырыгыз. Һәм мин сезгә кушканнарның барын да үтәргә өйрәтегез. Мин гомер бакый сезнең яныгыздадыр. Амин. Сез Гайсаның тормышын ул бер кагылуга күпләрнең язмышы үзгәргәнне күрдегез. Магдалалы Мәрьям исә Насаралы Гайса коткарган миллионнарның берсе. Сез Рабига исемле хатынның Гайсага иман китерүен күрдегез. Бәлки сез дә нәкъ шулай эшләргә теләрсез. Менә Рабига кылган дуга. И Аллаһым, күктәге атам минем, син хак ва изгедер. Мине сөйгән өчен рәхмәт сиңа. Сиңа каршы гөнаһ кылдым мин. Кылган гөнаһым өчен җәзаны үз өстенә алырга дип килгән Гайса Мәсихкә мең рәхмәтлемен. Минем урынга үлем кабул иткән өчен рәхмәт аңа. Үледән терелгән коткаручым Гайса артыннан барырга телим мин. Мине кичерүең һәм кабул итүең өчен рәхмәт сиңа. Амин.